Һәр ел сайын кабатланып килгән туган көннәр дустыбыз Зеленкова Әлфия Рөстәм кызына бары тик тагы да матурлык кына өсти бара, дип язалар бергә хезмәт итүче дуслары һәм җитәкчеләре. Бүген кадерле кешебезнең түгәрәк туган көне. Шуңа да теләкләребез аеруча җылы булырлар. Әлфия Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан ерак түгел урнашкан Яңа Зимница авылында якты дөньяга аваз салган. Гаиләдә икенче бала булып тәрбияләнеп, кечкенәдән үк акыллы, тырыш, бар нәрсәне өйрәнеп үскән кыз мәктәпне тәмамлап Иске Кулатка технология техникумында белем ала. Үз юлында тормыш иптәше Сашаны очратып, матур гаиләләрен коралар. Бүгенге көндә 2 татлы балаларын тәрбияләп, матур гомер кичерәләр. Бер өйдә кайнанасы белән җылы мөнәсәбәттә, бер-берсенә ихтирам һәм хөрмәт күрсәтеп яшәп киләләр. Безгә килгәндә Әлфия инде бик күп еллар сәүдә тармагында бер урында эшләп килә. Үзенең җаваплы, намуслы, гадел, һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан булуы аркасында барыбызның да күңелен яулап алды. Олыларны олы, кешеләрне кеше итә белгән дустыбызга без ышаныч баглап бар серләребезне дә уртак итәбез. Анардан кирәк чакта алтын киңәшләрен алабыз. Тәҗрибәсе олы булган дустыбыз сүзсез дә кайчак безне аңлап, кәефебез юк икәнен сиземләп, юатырга сүз дә таба, җылылык та кызганмый. Кадерле хезмәттәшебез, син бу җирдә бар вазифаны да бик матур башкарып киләсең. Яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, Газизәни, сөекле сеңел, кадерле апа, булдыклы хезмәткәр, чын дуста. Синең юбилеең ул яшьлекнең иң дәртле һәм иң күркәм, иң дә сагынып кына сөйли торган мәледер. Шуңа да тормышыңның һәр көненнән тәм һәм ләззәт татып алда яшәсә идең. Ярат һәм яратыл, балаларың гел куандырып торсын, ә эшеңдә һәр чак уңышлар юлдаш булсын. Дусларың яннарыңда тик чыннары булып, олы таяныч буларак торсыннар. Юбилеең белән дустыбыз. Шәшкә сыман гүзәл дустыбызның юбилее килеп җитеште. Карагызчы, нинди биеклеккә Әлфиябез бүген иреште. Кояш сыман бер елмаеп алса, бар тирәюн татый җылылык. Күңел назы аның һәр кешегә мөлдерәмә итеп булырлык. Һәр чак җитди, уйлап кына сөйли, үлчәп кенә эшли бар эшен. Кадерлебез, гомер юлларыңда булсын һәр чак таянырдай кешең. 2 тапкыр кайтмас ошбу саннар, шуңа гомереңне яратып, яшә кадерлебез бар җиһанга сөю нурларыңны таратып. Котлы булсын дускай юбилеең, бездән теләк бары исәнлек. Якыннарың белән гел сәламәт, 100 яшеңә барып җитәрлек. Кадерле Әлфия Рөстәмовна, бар теләкләр чынга ашсын, алдагы музыкаль бүләкне дә дусларыгыздан кабул итеп алса идегез. Yıldızlar bit seni kıtlap, җимелдәшәләр бүген. Кояшта якты елмая, бары тик синең өчен. Котлый сине сандугачлар, белеп алганнар кайдан. Зөһрә кызда кулын булгап, сәлам җибәрә айдан. Туган көнең белән котлыйм, гомер бәйрәмең белән. Бәхет, шатлык һәм мәхәббәт узатып килсен гелән. Туган көнең белән котлыйм, гомер бәйрәмең белән. Бәхет, шатлык һәм мәхәббәт узатып килсен гелән. Иң изге теләкләребез, йөрәктән чыккан сүзләр, һәм чәчкәләр гөлләмәсе, сиңа төбәлгән күзләр. Туган көнең котлы булсын, тыныч үтсен көннәрең, шатлык нуры чәчеп торсын, елмаюлы күзләрең. Туган көнең белән котлыйм, гомер бәйрәмең белән. Бәхет, шатлык һәм мәхәббәт узатып килсен гелән. Туган көнең белән котлыйм, гомер бәйрәмең белән. Бәхет, шатлык һәм мәхәббәт узатып